Нәкъ менә 6 июнь Пушкин туган көндә һәм халыкара рус теле көнендә чыгарылыш сынып укучылары бердәм дәүләт имтиханын тапшырды. Бу тарихта беренче тапкыр, чөнки рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы һәрвакыт беренчеләрдән булып тапшырыла иде. Хәзерге вакытта җир шарында 150 миллион кеше рус телендә урнаша, ә 100 миллион кеше өчен ул икенче тел булып санала. Халыкара рус теле көнендә узган чараларга кыска гына күзәтү ясый. Халыкара рус теле көнендә яшьләр Instagram битләренә Пушкин шигырьләрен урнаштырды. Кемдер үзе сөйләде, ә кемдер Пушкин фотосурәт астына комментарий итеп теркәп куйды. Любимым быть другим. Иң күп яңгыраганы Татьянаның Онегинга хаты булгандыр. I'd never have you troubled, not yet distressed. Води, жанжа сюте. Я уже шел джадуди да джамо. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында исә әдәбиятның алтын чорына сәяхәт кылынды. Пушкинга 219 ел тулуга багышланган бәйрәм концертында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Ул рус теле укытучыларына, җәмәгать эшлеклеләренә дәүләт бүләкләрен тапшырды. Ә мәктәпләрдә исә әйткәнебезчә бу көнне бөек рус теленнән имтихан тапшырылды. Ә бу исә чын мәгънәсендә бәйрәм. Иван. Карале, сиңа Иван дип бердә дәшкәнем булмады. Бигрәк кызык яңгырый икән. Ничектер олыгайып китәсең шунда. Айзилә, ылгайтма инде мине. Мин яшьләр тукталышы дуслары өчен һәрвакыт Ваня. Ваня, Ванечка, Иван. Бу рус исемнәре гомумән ничек кенә төрләнмиләр. Соң бу бит исем минем холкыма да туры килә, чөнки Ваня ул акыллы, күп яклы шәхес. Не бит? Ә менә сине Пушкин геройлары белән чагыштырып карасак. Юк, син бөтенләй якында килмисең. Ни өчен? Чөнки Пушкин геройлары алар ничектер хыялый да. Шул ук вакытта аек акыл белән эш итәргә дә онытмыйлар. Гомумән хәзерге заманда Пушкин яратып язган һәм күз аллаган геройлар бармы? Моны без киләсе сюжеттан карап белербез. Башлап күп шөгыльләнәдем карате буенча һәм беренче 5 ел бер медаль дә ала алмадым. Чөнки талантым юк имесен, белмим, бәлки уңышлар юк шул карате буенча. Аннары әкрен генә инде бер 14 яшьтә минем башланды результатлар. Татарстанда, Казан
Келе бірінші ышаныш болсын, Аллах Тағалаға ышаныш, бик қысқа, бик күчле иман болсын. Һәм бірей бір келіп шықмаса да, ол әйтмей кіші өзінің эшләрен башкара алмый икән. Тегәл Bu atnada яшьләребез физик активлыкны киметеп, интеллектуаль активлыкны арттырды, чөнки июньнең яме имтиханнарда. Һәм без дә яшьләр тукталышы исеменнән сине, Ваня, инде уңышлы гына дәүләт имтиханын биреп чыгуың белән котлыйбыз. Бик зур рәхмәт. Без инде Айзилә белән югары уку йортларында укуыбызны тәмамладык. Ә менә мәктәпне бетергән яшьләр имтиханнарны тапшырып, хәзер инде киләчәк турында уйлана. Һәм бездән бер киңәш, зинһар өчен документларыгызны тапшырганда 1000 кат уйлап эшлитегез. Бумеранг кагыйдәсе турында барыбыз да беләбез. Яхшылык эшләсәң, ул 1000 тапкыр артып сиңа кире кайтачак. Хәзерге вакытта мәрхәмәтлелек акцияләрен оештыручы игелекле кешеләрнең күп булуы никадәр яхшы. Шаян ТВ да мондый чаралардан читтә калмыйча, Казан кооператив институты белән берлектә хәйрия концертын оештырырга булды. 6 июньдә Казан кооператив институтында балалар белән бергәлектә хәйрия концерты узды. Шара коворкинг, ягъни чакырылган кунакларның фикер алышуыннан башланды. Институт җитәкчелеге партнерлар белән берлектә авыр хәлле гаиләдән булган республика балалар йортларында тәрбияләнүче 7 абитуриентны түләп укытуны үз өстенә алырга булдылар. Единение силы берлектә көч дигән. Бездә инде менә без берләшсәбез, без көчле булачакбыз һәм дә менә шул бөтен проблемаларны хәл итәчәкбез дигән сүз. Балалар белән берләшәбез, кадр партнерлары белән берләшәбез һәм һәрбер шул берләшүдә катнашкан һәрбер кеше әз булса да ярдәм итсә, ул инде нәтиҗәдә бик зур ярдәм, бик зур файда була шул балалар өчен. Бездә инде шул файдага үзебезнең өлешебезне кертәбез. Безнең укытучыларыбыз, безнең студентларыбыз да катнашты бүген бу акциядә. Алар да җыйдылар, акчалар да җыйдылар, бүләкләр дә алдылар. Без инде аларга да бик рәхмәтле, шулай кырыйда калмаганнары өчен. Без инде электән-элек әти-әнисез булган балаларга ярдәм итә идек. Әмма бүгенге чара инде безнең Казан кооператив институты тарафыннан гына ярдәм дигән сүз түгел, безнең барлык кадр партнерлар да ярдәм иттеләр. Бүгенге чараны уздыру өчен һәм дә инде менә киләчәктә балаларның белем алуларына алар акчалар җыеп, шуның өчен түләделәр. Инде бу көздә әлеге балаларны Казан кооператив институтының күп төрле белгечлекләр исемлеге, 30 ел буена тупланган педагогик тәҗрибә һәм ныклы белем базасы көтә. Бәйрәмнең мәртәбәле кунаклары рәтендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Римма Ратникова, Татпотребсоюз идарәсе рәисе Махмуд Фаттахов, ЮХИДИ башлыгы Ленар Габдрахманов, танылган эшмәкәрләр, җәмәгать эшлеклеләре һәм җәмгыятебез меценатлары булды. Балаларны яклау көне уңаеннан алар сабыйларга бүләкләр тапшырды. Менә балаларга мөрәҗәгать кыласым кирәк иде. Балалар, җанкисәкләр, сезнең өчен менә шулкадәр зур тырышлык куеп акчалар җыелган. Бу сезнең өчен әлбәттә лифт дип әйтсәм дә була инде, яңа матур тормыш корыр өчен. Сезнең өчен дә бу бик зур җаваплылык булырга тиеш. Сез инде бу ышанычны акларга тырышыгыз. Концертта Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Салават Фатхетдинов та катнашты. Студентлар да сессия дип тормады. Балаларга күңелле концерт программасы әзерләде. Бик шатмын бу сәхнәдә торырга, балалар өчен чыгыш ясарга, аларның күзләрендә менә яктылык ниндер күрергә сиңа менә карыйлар.
сен белән укыйсылары киләдер инде аларның, белмим дип шулай дип уйлыйм. Бүген профпроба мероприятиесендә, шундый акциясендә катнаштылар. Алар инде үзләренең киләчәктә кем булачакларын белделәр, нинди өлкәдә эшлиләр алар, безнең Татарстан Республикасына кайсы җирдә файдалы була алалар. Кемдер мин товаровед булам дип китте, кемдер мин таможня өлкәсендә эшлим дип китте. Балаларга килгәндә инде алар бит теге киптергеч кебек. Бөтенесен үзенә сеңдерә. Әгәр дә без татар телендә сөйләшәбез икән, алар белән, димәк безнең татар теле яшәячәк. Моңлы җырларыбызны без җиткерәбез икән аларга, димәк безнең моңыбыз дәвам итәчәк. Инде әйтик, теге дуслык, татулык, шундый сыйфатларын без үзебезнең үрнәк белән аларга шулай җиткерергә тиеш. Изгелек кылырга һәр кеше тырышыгыз. Балалар белән бергәлектә, изгелектә бердәм булыйк. Эфирда соннар туталышы. 4 көннән футбол буенча дөнья чемпионаты старт ала. Казаныбызда бу көннәрдә 90 мәдәни чара узачак. Алар арасында 30дан артык концерт программасы, 7 фестиваль һәм 33 спектакль. Син дә бу чаралардан читтә калма, без исә тапшырубызны World Skills сәхифәсе белән дәвам итәбез. Фирүзә нинди яңа компетенция үзләштерде икән? World Skills 2019 якынлашканнан якынлаша. Сизәсезме? Мин инде сизәм. Менә хәтта безнең булы компетенциянең геройлары да аны сизәләр. В нашем колледже проходят соревнования отборочные, это внутренние, сетевые, это по Республике Татарстан, и уже региональные, это на уровне Москвы. Студенты проявляют инициативу, активно участвуют в наших чемпионатах, записываются, приходят, дополнительно занимаются, работают. Они в будущем работают именно по этой профессии. Это очень полезная профессия, востребованная, нужная. Она бурно развивается, и думаю, что будет всегда востребована. А менә сезнең шундый берәнди кызыклы
күбрәк итеп балл бирелә. Безнең киләсе елга 19 елда безнең Татарстаныбызда, Казан шәһәребездә эшче куллар профессиясе буенча дөнья күләм чемпионат узачак. Бу инде үзенә бер төрле бик дөнья күләм бәйрәм дип тә атарга була. Шуңа күрә менә без бөтенебез бердән булып, укытучылар белән, әти-әниләр белән, шулай хөкүмәтебез белән бердән булып шушы чемпионатка үзебезнең студентларыбызны әзерлибез икән. Димәк, инде безнең 19 елда безнең әзерләгән студентларыбыз да бу чемпионатта җиңүгә ирешәрләр дип уйлыйм. Менә мондый эшче профессияларга ул гомердән гомергә килгән андый кешеләрне эшкә алырга торалар. Чөнки ул чынлап торып эшче кешеләр, кул белән эшли торган кешеләр хәзерге вакытта бит инде менә дөрес әйтәсез. Күбрәк теорияга күчә башладылар. Менә юриспруденция дип әйтимме, соң инде право дип әйтимме. Ләкин шуңа карамастан эшче кешеләрне эшкә алучылар саны артты һәм аларны эшкә аласылары килә. Һәм менә монда сез әйтәсез 19 елдан соң да, 20 елдан соң да андый кешеләрнең кирәге һәр вакытта булачактыр дип уйлыйм. Һәм аларның булачагы, минемчә, менә бу чемпионат узгач күпкә югары күтәреләчәк. Чөнки аларның тәҗрибәсе дә югары булачак. Әгәр дә инде ул кеше, ул студент, ул менә шушы чемпионатта катнашкан кеше, әгәр ул чемпионатта җиңә дә икән, аның бит инде димәк дипломы да булачак. Һәм ниндидер бер зуррак дәрәҗәсе дә булачак, исеме дә булачак. Әлбәттә, менә андый кешеләргә дә гомумән киләчәктә менә безнең заводларыбызда эшләргә юллар ачык дип әйтәсем килә. Әйдәгез берәнди хата Biz bugün milletimiz xəzinələri lagerində, milli lagerdə, milli beyram, gittik Sabantuyğa. Лагерdə нәрсә айрыша ошый? Миңа столовый ошый. Без бик кызык кеше белән таныштык. Монда кызык. Минең дусларны таптым. Лагерда менә шундый атмосфера бар инде шунда. Һәр тапкыр киләсем килә. Хәзер безнең как раз Сабантуй бара, анда бик кызык. Көрәштә җиңәсем килә. Тагы сөттән акчаны аласым килә. Шундый күңелле Сабантуй. Дуслар, сез барыгыз да афәриннәр. Мәликә бик кызыклы Сабантуй булды. Без хәзер башка Сабантуйга Мариэльгә киттек. Всем привет! Сабантуй — это национальный праздник татар. Его отмечают после посева овощей. Здесь очень весело. Мне здесь очень нравится. Давайте все вместе веселиться. Бер мәйданда 500-дән артык бала нишли. Алар рәхәтләнеп, әти-әниләреннән башка Сабантуй оештырып яталар. Төп максат балаларга гөрү гадәтләрне өйрәтергә. Монда инде зурлар Сабантуйдан аярмаса юк. Шул уеннар, шул бию, шул җырлар. Менә бу елны инде без аларга тагын бер
эш куштык дип әйтик инде, безнең конкурс рисунков дип инде Сабантуй буенча алар менән инде безгә иртәгә бу атнада киләләр үз рисункларын. Шуның да без тикшереп, аларга тагын да баллар коеп, призлар бирәбез инде. Нужно ведь детей приобщать с малого к культуре, поэтому и возникла идея, чтобы создать именно для детей детский сабантуй, чтобы они тоже, как взрослые люди, почувствовали себя такими важными, взрослыми, попробовали то, что делают взрослые, потому что на детском сабантуе все взрослые игры проходят, те же, что и на взрослых сабантуе. Кызык, Сабантуйда кем бүләкләре өчен түгел, башка сәбәпләр аркасында уеннарда катнаша икән. Шәхсән мин исле сабын өчен рәхәтләнеп, аяклар талганчы бийдем. Я уже 4-й год занимаюсь борьбой и уже стал чемпионом республики и двукратным чемпионом греко-римской борьбы, чемпион города. И занимайтесь спортом. Менә шундый була ул. Чын балалар Сабантуй ди безгә Мария Республикасында яшәүче балалар. Яшьләр тукталышының яратып әйтә торган сүзе бар. Җәйне күңелле һәм файдалы итеп үткәр. Ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән Айзилә һәм Ваня булдылар очрашканга кадәр. Сау бул.